Без бит гомумән Алканат белән акча эшләп, коммерция эшләп йөрмәдек. Татарлык ул тел генәме? Юк. Үзеңне татар дип хис итәргә кирәк бер шулай ук. Мин татар дип кычкырып әйтерлек булсын. Чөнки чөнки теге минем әти-әни татар, алар татарча сөйләшә, мин я себя читаю русским дигән әйбер. Ну, канда бар бит ул. Татарлык менә минем канда сизәм мин. Минем канда татар татар каны бар икән. Чөнки мин уйлыйм татарча. Монда шул телне югалтмыйм дисәң инде ул бер генә бер генә сөйләшеп кенә коткара алабыз. Телне ул безгә берәү дә аны әйтә алмый бит, сөйләшмәгез татарча дип. Чөнки без үзебезнең телебездә сөйләшмәскә тиеш. Ул безнең телебез, аны берничек тә бетерә алмыйлар. Татарларны исән татарлар алар дөнья буйлап. Сез пессимистик түгел. Юк, юк, ул берничек тә бетәлми ул тел. Кем әйтә соң аны, ул сүзләрне? Берәү дә ишеткән юк, бөтенесен дә тел бетә дип, телне бетерергә тырышалар да бәлки. Татарлар үзләре генә әйтсә, тел бетә дип. Анысы ничек та безгә булды, безнең телебез ялкытты, әйдәгез урысчага күчәбез дип. Татарлар, бу очракта татарлар берничек тә алай әйтелми. Кызганычка каршы, хәзер күп әйбер теге матди кызыксынуларда эшләнә бөтен. Хәзер бит бүгенге көндә җырлаучылар мең, ә җырчылар там берничә генә дип һаман да мин ул шулай булырга да тиеш. Чын җырчылар күп була алмый алар. Хәзер иҗат белән бик сирәк кеше шөгыльләнә. Без бит гомумән Алканат белән тудырдык яңа юнәлеш, яңа юнәлештә Киләчәк буын өчен әсәрләр калдырдык. Бу чын әсәрләр, бу иҗат әсәрләре. Бу бер көндә генә ике нота сугып һәм бер көндә аранжировка эшләп эшләнгән җырлар түгел. Бу еллар буе язылган җыр, җырлар. Без инде тарихка кертеп калдырдык ул җырларны. Чагыштырырга кирәк, Илһам Шакировка ничек йөргәннәр ул вакытта концертка. Һәм операга күпме кеше йөргән, күпме татар йөргәнен. Барыбер җыр сәнгате, татар җыр сәнгате, татарлар күбрәк йөргән, барыбер аны теге, әлбәттә, җыр сәнгатен барыбер алда барган безнең татар өчен. Чөнки бит иң беренче бит татар бит опера сәнгатен тыңлап үсми. Безгә килгән әйбер. Безнең Жиһановка рәхмәт, нәрсәдә ул Менә шушы профессиональ классик музыканы үстерергә тырышкан һәм аны үстерер өчен бик тә күп көч куйган. Татар-информ, 1990 нчы елдан бирле татар һәм рус телләрендә яңалыклар әзерлибез. Компьютер, планшет, смартфонда. Яңалыклар, фикер, күзәтү.